Хәзер сон рубрикасы. Сәлкешнең Уенда. нәрсә? Организаторларның уенда йокларга, чөнки җитми йокы, сәлкешнең уенда җиңәргә. Мин сәлкеш булган вакытта уенда җиңәргә барлык футбол, волейбол, КВН, ЧГК барысында җиңәргә килә, җиңәсе килә. Ләкин барыгыз да җиңми. Кешнең уенда мин әлбәттә. Һәм Җәүдәт абый, һәм Тимур, һәм Гүзәл апа и все. Һәм ашарга, һәм мунча, һәм Ширәм, палаткалар. Сәлкеш кызлар Илназ Сафиуллин турында уйлый. Сәлкеш егетләр Алиса Паҗамалиева турында. Һәм Җиһан Гир. Биләрдә иң беренчедән сәләт уенда һәм җылы кояштыр икенчедән һәм өченчедән инде киләчәктә кабат сәләткә барудыр инде. Сәлкешнең уенда. Кайда булганда, менә биләрдәме, әллә лагерьдәме? Биләрдә. Сәлкешнең уенда булырга тиешме, әллә менә чынлыкта бармы? Һәр сәлкешнең уенда Җәүдәт абый. Вот, булырга тиеш. Правильный ответ. Сәлкеш думает, где сидит Пансар. Каждый сәлкеш желает знать, где сидит Пансар. Я думаю, что думают, куда бежать и когда еда. Бары тик сәләтне яшәртү, сәләтнең булу, яхшы шартларга чыгарып аны бик нокталарга җиткерүдер уйда барыбер.